Башкортстан халык театрдары башкорт, рус, суаш, татар һәм мари телләрендә сыгыш яһай. Туган телде үстерү һәм ныгыту менән бәйле мәдәни сараларны арттыру ул хөкүмәттең сәясәтен аңлау һәм хуплау билгеһе. Милли сәясәттең камиллыгы хакында кайгыртудың, милләт ара дуслыктың һәм аңлашуның бер күренеше ул халык театры. Кілем борхаланды. Hem eliyle oturgan uğrunda dik ultralmaydı. Vur alana. Dik yakka, bol yakka. Benim kızım, birime akşamagan, anın hekliğine akşagan, şunda istiber, ama hıklanmagan diye geçecek. Bana bir, bu emineki kızlar, ne kıyne. Talaplar arttı. Talaplar nişik arttı. Birincisinden repertuar, klassik repertuarlar olurga tiyиш. Uyda bizim Başkırstan yazıçıları bilen beyle bulurga tiyиш bitinde. Şundan soň ikinci ýakdan aformlение, sahnelegi hudожниктің işi, teatrlarыбыз ýagынан ularning isimlerini köterip çykdylar bitinde. Aňa hatym 3 ýyllyk тоже şonday imtihanlar boldy bitinde. Amna şol imtihanlarda ötken çakda begrek de awır bolganlar dip ulayım. Bizim teatr awır hynawlar, ol awır hynawlarda näme bilen men beýleýim indi. Talaplar artdy. Dilemeyimi bilirge böptü kitdi, niňe beýlene hedir miňe? Toktağı beri. Sabırırak, henglim, sabırırak. Belki ekrinler hüleşirdi. Min hedin palatığıdın bıraşı, şunun üçün bilirge tiyiş mi? Ne üsün eli hed balağıdı imidirge dilemeydi git. Ul miňe gerekmey. Toktağı beri, dırgıdaylı hanımlar. Sebebi yeddi mi hon? Yeddi. İrigi var mı hedin? Yok, yok miniň irem, yok, yok. Bu spektakl bizge nimehe menen arbany ödene, ne üçün degende bizim mana kürehetip geldi, mana awullarda ýürübüz bitinde gastrollarda hatan kızın büyüklüğün hem
Мына балалардың bir qasanda ilamawın, her vaqt şulay şad küləs bulğunlar, her əsə özünün balahını tərbiyələhin, bir qasanda детдомларга, приютларга эләкмәһен. Мына шундый нимәне тәрбия үгене белән бергәлектәрдә инде. Һәм мына шуны олылар гына күрмәһен, ә мына яшьләр дә шу спектакльдә күреп, мына буласак семья корысы яшьләр күреп, шуны аңлаһындар дип шу спектакльгә тукталдык. Уңынан үкенәсәкһегез бит. Үкенәһен үкенгән инде. Был быдауды тапканга да үкенеп бетә алмайым әле. Улар бит әле яшьтәр. Күп нимәне аңлап бетермәйдәр. Аңламаһалар, үзләренә кәрәкте бик тиз аңлайдар. Ана, белә, мин ул теге юха йыланды. Алмайым дигән булып баланы безгә ыргытмаксылар. Ыргытмай гына торгындар әле. Белә уларга, белә. Таптылар готовый нәнкә. Менә ул безнекенең һибеп төшәсәген. Кем инде ул? Һеҙҙеке. Кем булһын? Ирем инде. Бандалар ризыҡ җыйып ебәрмәксе. Ебәрттем ти. Ашамай гына торһын әле, ана спекулянт әсәһе ашатһын. Көндә яткан чакта бер ни искә килеп төшә дә шунда кычкырып көлүп ебәрәм, анан кызым килеп чыга. Нәрсә булды ул әсәй дип. Анан мен айтам, мына спектакль искә төштө, шулай дип уйлыйм әле. Буркапкада уянып киткән бу спектакльдә уйнагасын. Иртә уянып китеп уже бер ни килеп керә. Ох, шунда шулай усалрак уйныйм әле дип. Минең эшем беткәнсе әсәләрнең дә ниндидәре бит әле балаларын ташлап киткән әсәләр менән бәйле. Ә бында бына бала табып кинәнгән, шатланган әсәнең ролен тагы да югарырак, бигрәк тә быелгы елда мына бөтен дөньяны матурлау елы бит инде. Шул елда әсәнең бөеклеген тагы да күтәрүдә минең дә өлешем кирде дип шатланып әйтә алам. Халык театрында булганнан соң нисектер икенче дөньяла, икенче тормышта булып һәм кеше менән менә бер-береңне аңлашып кайтаһың бит инде. Зал тулы булһа, ул артист өчен үзе бер зур вакыт бит инде. Яратып караһалар, һуңнан үләһең бит инде. Димәк, халыкка охшаның һин. Шуның өчен тагын да яхшырак уйныйһың килә. Халык театры минең өчен ул тормыш, минең икенче йорт. Улар сәгать 5-кә килеп бетәләр. Мин үдем аптыраям. Һәм репетиция башлайбыз. Киске сәгать 9-га кадәр. Бала кәрәк миңа. Ярдәм итегез. Ярдәм. Нинди ярдәм? Ирем. Аерылышабыз ди. Мин бит уны яратам. Мин унһыз яшәй алмайым. Ярдәм итегез. Бала кәрәк миңа. Мин һеҙҙең өсөн ян киҫәгем бер ни дә эшләй алмайым. Теләһәгеҙ эшләй алаһығыҙ. Мин ишеттем. Ә нимә ишеттегеҙ? Эшләй алаһығыҙ. Менә, Әйтегеҙ. алығыҙ. Булар барһы ла һеҙгә. Тик ярҙам ғына итегеҙ миңә. Нимә былар? Ярай. Асыланмағыҙ. Алығыҙ былай берҙәрегеҙҙе, алығыҙ. Ярай. Һәм хәҙер үк сығып китегеҙ. Тик ярҙам ғына итегеҙ миңә. Миңә бит әйттеләр, өйрәттеләр. Роддомнан бала алып сығып була тинеләр. Мин бит иремде алданым. Балаға уздым тинем. Әле ул командировкала. Ярҙам итегеҙ миңә. Өс баланы тәрбияләүсе әсәй буларак, ошо ролде миңә ҡушҡаста бик үҙемдең йөрәккә ныҡ яҡын итеп принимать, алай алманым, потому что үҙем бала әсәһе буларак, бала һорап йөрө миңә беренсе тәүге сығышҡанда, менә өйрәнгәндә ауыр хис ителде. Ошондай әсәйләрҙең булыуы минең йөрәгемә ныҡ яра һала. Әсәй булыу бәхете ул ғүмерҙә берәү генә. Һәр бер образды бергәләп тудыра. Улай ҡыҙығыраҡ та була бит инде. Бер кеше әйткәнсә генә эшләгән алып теге ҡыҙыҡ булмай.
Башкортстан халык театрдарының төрле телдә иҗат итүе, һәр милләттең үз туган телен үстерүе һәм өйрәнүе өчен табигый шарт булып тора. Был җәһәттән Кырмыскалы районында эшләп килгән халык театрдары игътибарга лаек. 3 халык театры эшләй һәм улар башкорт, татар, суаш телендә иҗат итә. Хук Шишмә суаш театрыбыз бар. Ул бер зур гына түгел авылда. Шуннан Кырмыскалы халык театры бар. Шуннан Прибежский халык театры бар. Безгә Салават театры яш килә, Стельтамак театры килә. Шундай ел булды. Бездә Мәҗлес театры 10 көн ошында ятып, бөтә халыкты китереп, шундай бездән ничек дип әйтәм икән, бер сезон үткәрделәр июнь айында. Баш калага якын булу, һәвәскәр артистлар өчен зур мәктәп, җитди сагыштырулар һәм иҗади ынтылышлар сыганагала булып тора. Кырмыскалы районының Хук Шишмә авыл мәдәният йорты әллә ни зур түгел, әмма онда кайнаган театраль хис-тойгылар һәм ынтылышлар бөтә республикага билдәле. Чөнки Хук Шишмәлә суаш телендә иҗат иткән бердән-бер халык театры бер театраль бәйгенән дә ситтә калмай, фестиваль һаен уңыш яулай. Хук Шишмә мәктәбенең драма түңәрәге заманында Колонсак бөтә республика балалар драма коллективлары фестивальдәрендә еңүче булгайны. Мәктәптә дөрләгән театр уты һәвәскәр артистларның тотыш буынын тәрбияләгән. Алтын тирмә 2006 фестиваленә әзерләнгән спектакльдә авылдың яши карты әүдем катнаша, зур теләк менән уйнай. Если хәзер куган барса, тоже мен хиришкетсе имя sana tuzahildik derslerine тоже bakmıyor. Tuzah. Yirdik tübeneli larır. Akşamında bu. Тараватны жинедим сәшүдебір. Тараватсын бұжашылсан, алықпан жатырса да қалашы бір. Пирин театр коллективинче түрлі халық сайын бұр. Ішлегензем, біренегензем, пенсиядықны жензем де бұр. Шапла візем бара ішхішін кашхине пуштарынза репетиция дуза күллен спектакля малдан малалла ярап бір. Откуда вы берете костюм? Пирин актердық нагензем костюмзем ушкыне халық упраны, халық туны костюмзем. Пирин аннизенчен, азаннизенчен пире парзахларны костюмземізем. Пиринжен бұл пиді хақлы ябалазем. Эберана илзе упраза хамырын ачетенеті да малалла парза бірапыр. Етәксе иҗади шәхес булһа, эш бара. Яңы үрдәр яулана, яңы мөмкинлектәр, яңы юлдар табыла. Милләттең тарихын һүрәтләгән спектакльдә костюмдар авыл халкынан йыелган. Хандыктарда һакланган тарих сәхнәгә менә, тарих үзе телгә килә. Хук Шишмә авыл мәдәният йортына куелган уникаль күргәзмәнең авторы, милли үҙәң һәм тәрбия мәктәбенә әйләнгән театрның ныклы таянысы, илһам бирүсеһе Светлана Матвееваның эштәре. Суаш хатын-кызларының баш киемдәреннән төҙөлгән күргәзмә халык ижадының яңы балкышы, яңы табышы тиергә мөмкин. Вышивки у нас в основном чуваши Башкортостана, потому что чуваши, которые живут в Чебоксарах, вот в Чувашии именно, у них совсем другие орнаменты, у них в основном геометрические фигуры. А я начала вышивать, уж, конечно же, смотря на то, какие вышивки у нас были. Вот как я помню, у меня мама вышивала, и я в основном смотрела на них, и просто их уже, наверное, немножко современнее стало, чтобы они были намного ярче, красивее. Если девушку готовят к свадьбе, то есть обязательно должны быть у нас на угол, чтобы повесить вот, набожный угол. Потом обязательно наволочки должны быть, обязательно простыня должна быть. Все вот это вот должна быть вышито. И обязательно, вот я помню у своей тети, она когда выходила замуж, у нее было 30 вышитых полотенец. Это считалось, вот девушка, значит, работящая. Вот из старинных, видите, они все из серебра, и в основном у них раньше, вот я сколько помню, старые вот эти вот головные уборы, хушпу называется, у них полоски вот здесь, вот видите, разноцветные полоски, хушпу. Вот это головной убор, который носили женщины, когда уже замуж выходили. Вот столько лет этому... Ой, я даже не могу точно сказать, это уж от бабушек вот это передавалось у них, видите, и основа у них очень жесткая, они делались даже на коже, старые вот эти вот делались.
вот единственный из головных уборов, который сохранился от мамы, это вот мне делала мама. И вот я ее храню. Первые, которые она мне делала. Это тухья. Это тухья. Это носили девушки до свадьбы. Здесь уже я в основном старалась чувашские орнаменты уже делать. Пирен пьесы или ки пьесы. Пинде да горшер щичимш, пинде да горшер пиллем шулзенче лартна воготри шсем ирцебираше пьесы. Пинде да горшер нолватым шулхини жирынна Тихон Педеркин эмет ятлы пьесы. Унда или ки чуваш халыгин пурныжы жинчен кадарца палаштарца бире кадардать автор. Юрлап сире, эзирде юрлар пире, саргайык бек курап сире, хывыр менелеши пире. Саргайык бек курап сире, хывыр менелеши пире. Хаук шишмәй кигәндә, ул республикада бердән бер халык сугыш театры. Күптән эшләп киләләр. Анда әйтергә кирәк, ул бәлки генә булса, нык тырышлар. Төрле яклардан семьялар белән менә ирле хатынлар. Менә допустим, безнең Матвеевлар анда әйбәтче, ире директор школы икән, хатыны бездә художественный руководитель, үзләре дәртле 4 бала үстерләр, балалар уйныйлар бит. Шуннан безнең режиссерыбыз Оля битінде. Иптәше тоже гармонда ойнай, шунда төпірләрді башқарау. Но бәләке ола булмай карамастан, шундай активлар 18-ләр 20-шәр кеше ойнай. Үзер хире булыза, шиныза тамала. Сопчик, sen de işe gelin ki? Я шыпчыксе. Yapkında gene cütne sopçuk yurlazalar açı bulas. Их махкалих мышкалаш магинен дези. Ек Настас. Анлар хашу мати на те горе да. Настас. Как еге вечи жыпты да. Ну чефу işi değmesin. Чидеть. Ajusta. Шак Максим ведь не горят переде. Настас. Минчин местен. Если магазине манзагарыны. Kördük sabah mı bana? Sana yervit havlamayınti. Millehir. Ben efendim. Vijen gayıktaki başavur mazır çıpkalar mastit. Este şaplak. Gelecek çağırza, ancak hava nasıl bulsa, netnekşen de havana yaşı gününde. Este rıjınti. Ек Настас. Attedeki de gitsek bilse karındı, ümitlenme kuray marif. Kedeş bu şu Allah leksiyonundan katılma bir de kenindi. Ümitlenmen. Ümitlenmesesin hu sanlar gücüne kamburluk kize huri varayınti. Aga zamana kaça bırzasın, birle ümitlenip tımırçı, Sirin Badır'da burun tımırçı, kan bile. Birle darfantin şinci, ne dedi o tımırçı? Anca okayınti. Yürü Nastas, hangi gideş? Yürü. Ürgaç bile. Inti. Юрлап сире, эзирде юрлар пире, саргайык бек курап сире. Анышта тыныш, нашта жегін не деймаш? Nedir o bir vara, şiize arasla bu hatmış zemmelin. O halde ubaya çıkaman iken ha. Tencere uğraşın, nikşanda koyan acını ubayat ne anmadın? Alın, bu işim değiştirir. Layık burna şey, dur, sizinle sigar bana bu kafa. Hadi, efendim, tamam, akmanda hıza ol. Şunka işler, hangi işler? Ey, dur, şu birinci Cemal kavanı bağladı be. Buradan be, şu birinci Cemal. Aha, defedet. Aha, defedet. Aha, defedet. Прибельск халык театры 1950 елдардан ук сәнгать сөйүчеләрне үзендә туплай. 1970 елда халык театры исемен ала. Тәүге режиссеры Яхья Кылшарипов, актерлары Гафур Шарапов, Фәймә Галиуллина, Халидә Валитова, Халим Каримовтар һаман халык телендә.
Прибельск халык театрының бүгінгі режиссері Талига Әбделманова әйтүенсә, гаиләләре менән сыгыш яһаган Гөлсинә менән Илдар Борхановтар, Хәлит менән Гөлнара Суфияновтарның уены һәр сак танһык. Кусакла инде. Әлен инде һин кусакла дигәндә кусаклама, һин кусаклама дигәндә үреләһең. Мирзанов, кешеләр нигә шундай була икән ул? Нинде? Кешеләр түгел, юк, улай түгел. Кеше булып калырга тиештер ул. Кешенең күңеленең бер мөешендә ниндидер яктылык ятырга тиештер. Мирзанов, мине һорама, агайың менән нимә турында һөйләштегез дип. Минең һинән серем булырга тиеш түгел. Кешенән шикләнгән кеше генә сер хаклай ул. Шулай да һорама. Сорамайым бит инде. Рәхмәт, Мирзанов. Рәхмәт, бәгыр китәгем. Әгәр дә берәй һүз әйтеп, күңелеңдә рәнҗетһәм, йөҙөмә төкөрөрһөң. Кәлләңләп сөйләмә. Бына икәү генә калдык. Ай янында якты йондоз. Нисек яшәрбез икән без? Бүтәннәр кеүек ул. Юк, бүтәннәр кеүек яшәмәй. Без үҙебез яшәйек. Һинең сәләт түгел, минең сәләт түгел. Үҙебезсә. Кызык та инде син. Әллә ысынлап кызыкмы? Йөрәгем тибә. Типмәй, эше шул булгач, җибәр инде. Мирзанов, тыңла әле мине йөрәк тибә микән? Тибә. Прибельский халкы үзенә күрә һәр вакыт бер ничек дип әйтәм икән, анда бит рабочий класс, предприятие, завод, безнең консервный завод, шәкәр сүгендерү заводы бит инде. Анда үзенчәлеклегенә, үзләренә хас булган бер халык булар. Алар һәр вакыт үзләренең поселоклары өчен булалар. Шулай нитеп спорттамы, укудамы, нидәме бер-берсе өчен үлеп баралар. Театрлар өчен инде ул урысымы, татарым, башкортымы инде улар үзләренең өчен инде килеп утыралар. Кырмыскага килә икән, Кырмыскага улар зритель бәйер килә. КВН-га шойлар, плакатлар язып, менә шундый дәртле халык инде. Нимә? Әйбәтләрен каратаһың. Кәрәк бит уга, әсәй. Үҙеңә кәрәкмәсме? Оҙаҡ тормам, ҡотолорһоң. Юҡты һөйләмә. Һөйләмә. Тегеп ҡуйғанһың бит. Мин үлгәс, тегеп өлгөрмәҫ инем. Оҙаҡ тормам, ҡотолорһоң. Аҡсаһын алдыңмы? Сиңгә тойларға бирәйем, әсәй. Кәрәкмәй. Ҡайтмаҫҡа ине. Уҡып йөрөгән ереңнән саҡырып ҡайтарманым. Ҡарарҙар ине әле. Һиңә генә имгә ҡарап, аҙапланырға тимәгән. Әллә аҡсаһын да алмадыңмы? Мәдинә! Мирзанов, ҡасан кеше булып киләһең, шунда адвокатһыҙ түргә уҙып ултырырһың. Әсәй, сумкамны тулап ҡалғанды бир әле. Өйгә ин? Ашығам, әсәй, юлдан боролоп саптым. Иҫәнләшә беләһеңме һин юҡмы? Таба алмайым. Талия! Талия! Асыланма миңә. Йөрәгем әрнеп булһа, мин мәҗбүр булдым. Нишләйем? Һанау дәвам итә. Театр булмай башлаһа, бездән уже халык үзгәрә башлый. Ничек театр кайсын сыга? Ничек куймайһы әле? Әле шул уйнайм әле. Театрда бит шундыйрак менә. Бер кемдер балырга килә, туры килә, может, кайсыбердә ул килмәскә бар. Шунан тәнкыйть эшләп безгә китергә бар. Нигә шул кешене уйнатманыгыз әле бу юлы? Нигә бу кешене уйнатманыгыз?
Çünkü şunu aytırга керек, телде яратып кимгедир şu тел окшой, кимгедир үзләренең генә яраткан артистлар бар. Кеммесендер уже йөриләр. Менә şu вакытта халык өйрәнеш иткән бит кешегә. Если Уфала, допустим, Гафурида элек Фидан Гафаровның генә йөри икән, безнең дә Фидан Гафаровлар бар. Үзебезнең генә флоралар бар, дигән күп. Менә шуның күп кешеләргә йөриләр. Haydar. Yoklamagan da degende. Düşünde elinin dağ taş aralarında yürünemsin. Ey Hudayım, düşlerin dileydirin indi. Yahine inatlan iken levke bulsağından küterip alıp sığa, ye uydun oğa atlanıp yahan kalsan. Koy indi koy. Şulay yürünüm de dur bir aklamga kirip sıktım emiştim. Şuna bir dur ki ben başlamayıp kunaklanıp. Şunda kendimdeydi degen mistik tuflileri keherin. Ha? Mistik tufliye buladır şu. Elle nime hüle bulduran? Ey hantıkkay. Mistik dimmeni. Tege televizorda görhetken. Mis karasatıylaga bir bilmiş bulan şerekenteyden tuflayan değil. Anlamazsın anlamala. Şurayı keyip oturamamıştım. Kekres buldular koydu bit bana. Tamam. Nemege bulur gel ve? Nimege ikenin dizeliydi. Düşünde yana ayak giyme giyhen, kevge sığarın dizeliyini burundular. Eydi irinlerin kısıtha. Bu bir şu gel. Eydi. Bol kayın. Bir nelerin dedirlerge vakitte kalmagan bir tüp bul. Kevge sığarga bulgar. Eydi. Ularına köp vakit gerekmeyle ol. Şulay mı? Değil sekirde pultuk attına kıstırdım. Gittim bardım bulur. Әлеге тормыштың, әлеге біздің яшайыштан ярақ кетіре тырышманық. Төп идеям болып тұра енді, олы кішілерге құрмет бүтіп бара. Шул олы құрметті, олы кішілердің құрметін көтеру. Hem de mana ballarның ихтирамлығы, hem de şu turmuşты mana тышқы яқтан ғана қарамаса, eski яқтан, ешкішінің eski яқ сифатында көріп жүргенлігі. Шуңа бәйлешләнілген бұл іш. Әбейлер келіп яталар бит әле бит. Ана шул адагында гром бар. Шатор итеп кала. Ана шунда еще гром эшләргә онытмаган. Шәззә бөлеп. Бүгінгі башқұрт драматургияһы классигі Флорид Бүләковтың «Әбейдәргә ни етмәй» дигән трагикомедияһы Рәсәйҙең 36 театрында төрлө телдәрҙә уйнала. Тәрән фәлсәфәһе, ябай һәм тетрәндергес яҙмыштар сылбырын һүрәтләүе менән был әҫәр театр ул тормош көҙгөһө тигән аксиомаға тулыһынса тап килә.
Архангел районы Абдан авыл мәдәният йортының халык театрына махсус белемле яшь режиссер Вәлимә Өмитбаева етәкчелек итә. Ярдәмчесе Алмаз Хужин менән бергә ул искиткеч һәләтле һәвәскәр артистларны ялеп иткән. Син уже она победила, что нужно дальше уже не алып кең яра аны өчен. Всё. Әйдә. Син утыраһың монда, яктар утыралар. Бана сәпрәк башла. Йойон инде бана тискәре беткән. Хәзер үк алып кайтам да үземнең менә тапшаныма алып кайтып калам. Үземнең бөтен булган күңелем белән бана тоеп карарсың шул еллыктарны. Эй Алла. Кулың кынап туйганлар. Мен дип әле минем башымды катараһың, а? Уйда яян тинеле. Тукта, кайда йыйна? Шул галышыңны һимәсә бетереп менә. Ошал һимәгә менә булдырдың бит дип. Ошо менә булдырган күйендә, ошо калаһың, калдым. Карап алам, һинәң хәбәр сөйләйм бит. Аны теге асыкали вак, мага яраймы? Менә кин. Карале. Ялап кие башлады, яраймы? Нейди галышны бер вакытта ташлама. Ул һинең ней? Потому что иң драгоценный, иң хаклап куйган ул галышың, яраймы? Яли. Үзебезнең авыл клубында куйган вакытта бына халык күрһен, ошолда яшәү, ошо фаҗигагә килтерә дип кыскырып әйтмәһәк тә, безнең уйнавыбыздан, безнең образга керүебездән халык аңлагандыр дип уйлайм. Ошо мугаен оның тәрбияви әһәмияте зурдыр. Безнең районда шундай хәл булды. Өфө калаһыннан алдаштырып квартираларынан олы кешеләрне Липовка авылына килтерделәр. Быны ошо кешеләр эскәгә халышып, янып үлделәр. Ошо вакыйга безнең районда халкын бик нык тирәндерде. Ошондай хәл булмаһын өчен ошо гыйбрәтле драманы без ошай куярга уйланык. Куяла шул көмешкәнде. Тәмлеме хуңа? Эсәһең. Эй, Ходаем. Тәмле шул. Харап тәмле. Бана минең йырлагларым килә. Әйин, тояһың. Игъмер бакыйна шулай. Йырлагларым гына килеп торды. Игъмер бакый. Мин тоямма, Әклинә. Тояһың ти. Гына бит өстәгеләр. Эй, Ходаем. Менә ултырабыз инде хәзер шулай. Ултырмайны. Bir humaksan bulmaha, tüvelitkele kör almayınsa. Puştu eşeği kildirip kaktırıp gitti bittige madam. Ey Hudayım, tedirip güne oturgan avuldarımızdı, yukka sıkardı bit şul mafya digenleri. Bizden güne eylerimiz her işip ultırıp kalgan ini. Uların da hürü bırgıttılar. Da, üzerine daşıların getirip kurdular. Худай шулай кушкандыр, бисәләр. Бунда бит Исмахам, бабайлар килеп сыккыла ине. Бунда ире шаратында якын ебермәйдәр. Эй, Ходаем. Кайда шундай бер бабай килеп сыкка Исмахам, Тирмән мамынтыла юк битәр. Алып киттер ине үзеңне шорту материн, надаяр. Кияүгә барырга бик кызыгып тормайым әле. Кыз гүмәкәйләрендә кадерле. Бигүк бетен кыбырдаһа, уйдың бар Тирмән Абдуллаһына. Мин ул Хәлис Абдуллага мәңге бараһым да юк, белдеңме? Эй, Ходаем, бәхетеңә туры килһәме? Күлдәгеңдә күтәрә йөгерәһең. Образдарда тудырган вакытта кемдәрдәндер ниндидер хәзатларын алаһың бит инде. Теге йөрі, теге қатынға құшаған, бұл йөрі, бұл қатынға құшаған деген хамақ. Үкініске қаршы шундай хадаттарды алырлық мына кішілерді ұсырай бет енді. Мына шундайдар ұсырамаған енді ол. Санап та 50%-ын өз ерлігімізден алынған хадаттар бұл образда біздің. Мына шул алама ғадаттар болмаған енді кішілер асынып яшамағандар енді дейбіз бет енді. Аллах ақлаған.
Менә мин үзем 6 бала сәһәмен. Шундай язмыш барыбыз да урап үтәлне дип. Ысынлап та был рольдә уйнау миңа нык авыр. Менә авыр дип рольдә инәм инде. Иламайса мөмкин түгел. Менә ошондагы язмыштар беркемгә лә килмәһен, якын юламаһын инде Алла бирһә. Пьесаны спектакльдә төрлечә куйдылар, төрле театрда каранам. Һәм автор биргәнсә, ошо ниде куйманым инде мин. Үземсә менә ошо рәвешкә тап килтергә тырыштым. Һәм халыкка ысын барлыкты күрсәтергә тырыштым. Кешене уйландырырлык хәлгә килтергәм килә ине. Тигәннән ала, хайырым тип әллә кайда китеп бардың. Әкисә тагыла бер кысак утын кертең. Ни сараһын онытмайым дип. Куй инде. Хәхирәттәр! Яңы бешкән икмәк естәре төшкә керә, төшкә. Эй, Алла. Менә ултырабыз инде хәзер, сүплектән дигән каткан икмәк кимереп. Эй, Алла. Сәлимә, мин итем хайырым бик ары булганды. Әле һаман шуны һавам дип хаташаһың бит. Шул кадәр назлыйны бана үҙем кеүек. Ул һөтө, ул ҡаймағы, ара тирәлә бер һыйыр ине мәрхүмкәйем. Ара тирәлә бер һыйыр ине. Ҡарале, Сәлим апай, һин әллә ҡасан мәрхүм булған иреңне лә итең алып бер тудың бит тигән ала? Ирең дә ары булгандыр инде дип әле һаман да әрләгәс. Эй, иремне искә төшөрдөгөз. Ул бит әдәм. Балта остаһыны шул кадәрем эшләп куйган әйберләр куйып кына куя торылган ине. Ә кулдарынан кояш сизаңкып торыр ине, ысмала исе. Кулы шул кадәр йомшак ине, һис әйтмәссең балта остаһы дип. Бына хәзер шул кулдарга ултырып, ошо кояш сизенә коенып, кош кеүек бәүлеп ултыргы килә. Юк. Урыстар уны рабатай тейдәр ине. Булган булган өсөн. Ишеткәнем бар ине. Халган өйләрендә күргәнем бар ине. Бик матурдар ине шул. Исмаһам берәй генә өйлә калманы, ерактан шулайтып карап торыр инем. Юк, емереп беттеләр мафиялар. Оста булгасын мин әйтәм. Төшергеләгәндер дә инде. Безнең бит талантлы халык. Барыбыз да ошоңа нәмәгә хатылганбыз, Аллаһ. Рәсәй театр эшмәкәрләре берекмәһенең Башкортстан бүлеге җитәкчесе, халык театрдарының республика бәйгеләренең рәисе булган Әхтәм Абушахманов Ишембай галаһында Алтын тирмә 2006 фестивален асыл тантанаһында былай дигәйне. Мәдәни алымды иң башлап үз эшмәкәр сәнгать халык театрлары безнең киләсәк буынга бирә һәм профессионал сәнгать уны үстерә һәм кешенең күңеле матурлана, аңы матурлана. Бына күптән түгел Райкин Мәскәүдә шундай бер һүз әйтте. Кайда театр юк, унда толпа көтү яшәйди. Ә кайда театр бар, унда ысым мәгънәсендә халык яшәйди. Әйдәгез үзебезнең халык өсөн эшләйик. Кырмыскалы һәм Архангел төбәгендә иҗат иткән халык театрдары Алтын тирмә 2006 бөтә республика фестиваленә төрле жанрдагы спектакльләр әзерләгән. Халыксан драма, мелодрама, трагикомедия уйнап, һәвәскәр коллективтар үз иҗади мөмкинлекләрен күрһәтә. Халык театры дигән югары исемгә лаек булуын исбатлай. Башкортстанның 87 халык театры башкорт, рус, татар, суаш һәм мари телләрендә сәхнәгә сыга. Һәр милләттең рухи үсешендә, туган телен өйрәнүендә һәм иркен куллануында, кешенең үз тарихы һәм булмышы менән яшәвендә халык театры зур роль уйнай. 2 ел һайын узгарылып торган Алтын тирмә фестиваленә бөтә театрдар ялеп ителә. Сәмләнеп, зур теләк менән катнаша улар. Фестивальдән фестивальгә яңа уңышлары, бейеклектәре менән халыкты һөендерә. Театр сәнгатенең халык арасында нык популяр булуы кемдеңдер шәхси һәләте генә түгел, җәмгыятьтә үз урынын табырга ынтылуы, үз теләген һәм һүзен әйтергә теләве менән дә аңлатыла. Әмма бөтәһеннән элек кешенең иҗатка, сәнгатькә һәм мәдәнияткә ынтылуы халык театрдарын һәр сак танһык тамашага һәм илһам шишмәһенә әйләндерә.
Башкортостан мәдәнияте һәм милли сәясәте министрлыгының республика халык иҗады үҙәге белгечләренең даими ярдәме, абруйлы жюри агзаларының сыгышы һәвәскәр артистларны йылдан-йыл үсергә, яңа жанрларга кыю тотынырга өндәй. Театр сәнгатенең халыкка ни хәтлем якын икәнен Алтын Тирмә фестивале тагы бер тапкыр исбатлай.